Тапшырының алдағы кытлау сәләмен без Иске Мастяк авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Куртякова Фәридә Исмаил кызына юллыйбыз. Бүген ул үзенең матур туган көнен каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны тормыш иптәше Равил Шәүкәтович, кайнанасы Сания Хусаиновна, улы Рамил тормыш иптәше Әлфия, оныклары Ильяс һәм Аделия, кызы Ләйлә тормыш иптәше Дамир, оныклары Диляра һәм Ләйсән котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешебез 1958 елның 25 апрелендә гаиләдә 6нчы бала булып якты дөньяга туган. Гади авыл баласы булып үсеп, тормыш юлында Газиз әткәебезне очратып, матур гаиләләрен коралар. Һәм менә инде 44 ел буена бер-берсенә нык терәк булып, матур пар буларак яшәп киләләр. 1981 елны гаиләне бәхетле итеп уллары Рамил туа. 1985 елны күңелләренә сөенеч өстәп кызлары Ләйлә дә якты дөньяга аваз сала. Кадерлем минем, хатын-кыз ирнең дәвамы. Иратның бөтен тормышы нинди булуы хатыннан бәйле. Язмышыма сине миңа бүләк иткәне өчен шатланам. Матур, назлы күңелле, ярдәм итә белүче һәм зирәк киңәш бирүче кешем син ул. Синең белән безнең йортта җылы һәм рәхәт. Тагын да күп еллар шундый булып калуыңны телим, дип яза тормыш иптәшегез. Безнең өчен иң кадерле булган хөрмәтле әниебез, яраткан әбекәебез. Бүген синең туган көнең. Димәк, безнең өчен бу икеләтә туган көн. Син булмасаң, без дә булмас идек. Син тумасаң, без дә тумас идек. Сиңа кырыштай тазалык, яхшы кәеф, исәнлек, саулык телибез. Сиңа шушы ямьле бәйрәмеңдә меңнәрчә рәхмәт сүзләре әйтәбез. Син дөньяда иң затлы, саваплы кешеләрнең берседер. Без сине чиксез хөрмәт итәбез, чын йөрәктән яратабыз. Озын гомер сиңа, безнең гаиләбезнең төп җылылык чыганагы. Син безнең бик сабыр һәм көчле шәхес. Бер кайчан да тормышыңнан уфтанмыйсың. Һәммә изге эшләрең өчен меңләгән саваплар сиңа насыйп булсын. Җырымның моңа, тормышым нуры, кадерлем минем, газизым минем. Игелек тулы олы йөрәкле, мәңге яшь, гүзәл әнием минем. Сау сәламәт, шат һәм көләч бул, иксез-чиксез булсын бәхет мизгелләрең. Ходай сиңа озын гомер насыйп итсен, сиңа юллыйм теләкләрнең изгеләрен. Әни бит ул өйнең яме, тормышта олы терәк. Сәламәт бул, озак яшә, син бит әни безгә бик кирәк. Әни диеп дәше шундый рәхәт, рәхмәт әни, һәммә бездән рәхмәт. Әни булдың, әни булып калдың, һәр көнеңне безнең өчен яшәп. Әни диеп әйтә алу бәхет, син яшисең, һәр чак безне дәшеп. Безгә кылган теләкләреңне булса иде әни бәхилләтеп. Сөеклебез, безнең өчен изгенең изгесе син, бәхетләрне чагылдырган вижданның көзгесе син. Яшәү шатлыгы син безнең өчен, яхшылыгың белән үрнәк син. Авыр чакта сиңа таянабыз, безнең өчен һәр чак кирәк син. Гөрләп үтсен синең гомерең, юлларыңа гөлләр сибелсен. Туар таңнар сиңа бары бәхет, бары шатлык кына китерсен. Кадерле Фәридә Исмаиловна, матур туган көнегез мөбарәк, табыныгыз һәр чак тулы һәм түгәрәк, кәефегез бүгенгедәй матур булсын. Бәхетле булыгыз. Кояш кебек нурлы әниемә, багышлыйсым килә җырымны. Синең янда һәр чак җылы әни, яктыртасың барыр юлымны. Синең янда һәр чак җылы әни, яктыртасың барыр юлымны. Киңәшләрен бирергә дә, юлатырга һәр чак әзерсин. Сау сәламәт булып яшә әни, дуга итеп теләк телим мин. Сау сәламәт
булып яшә әни, дұға итеп теләк телим мин. Әни, кадерлем син минем, бүләк итәм сиңа җырымны. Әни, кадерлем син минем, бүләк итәм сиңа җырымны. Күзләреңдә якты нурлар булсын, һәм сүнмәсен өмет чаткысы. Рәхмәт сиңа барсы өчен әни, йолдызларның син иң яктысы. Рәхмәт сиңа барсы өчен әни, йолдызларның син иң яктысы.